Бүгін алар өчен онытылмаслык көн. Әфганчы ветераннар аларның туганнары елда митингка җыелып көрәштәш дусларын искә ала. Күп егетләребезне югалттык анда. Менә мин үзем бу соңгы дембилскә операциядә Панширда үзем үз кулларым белән үлгән солдатларны вертолетка тиядек. Хатирәләрне узган ел Казанда ачылган интернациональ сугышчылар һәйкәле янында яңарталар. Безгә бик ошады, бик матур һәйкәл куйдылар. Бу безнең өчен бик әһәмиятле, безнең өчен горурлык дип әйтергә кирәк. Бу һәйкәлне алар 30 елдан артык көтте. Акчаны 1989 елда бөтен халык белән бергә җыя башлаган иделәр. Менә бу бик үзенчәлекле кадрлар. Казан буйлап зәңгәр трамвай йөри. Салонында акча салу өчен махсус тартма куелган. Теләгән кеше үз өлешен керткән. 2011 елда Идел Пресс нәшрияты янында кечкенә һәйкәл куела. 2018 елда футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан ул вакытлыча алына. Җиңү паркындагы яңа сын композицияне әфганчылар белән киңәшләшеп ясыйлар. Бу образлар Әфган сугышында катнашкан Казан егетләренең фотоларыннан алына. Уртадагысы Олег Степанов бүген үзе дә биредә. Мин баштан гаҗәпләндем, үземне танымадым. Аннары мыеклысы син дигәч игътибар белән карадым. Чыннан да охшаган. Бу фотога 30 яшьтә төшкән идем. Әнгам Ишмөхәммәтов кулында мылтык тотканы. Әфганга 19 яшендә барып керә. Анда 10 меңгә якын Татарстан егете катнашкан. 296 кешенең гомере өзелә. 300-гә якын тән җәрәхәтләреннән үлә. 15 февраля памятная дата. 15 февраль Россия өчен истәлекле дата. Ул илдән читтә интернациональ бурычын үтәүчеләргә багышлана. Хәрби туганлык, ватанга хезмәт итү турында. Күпме солдат туган җиренә кирәйләнеп кайтмаган. Күпме ана үз улларын каршы ала алмый. Әфганда булучыларның 300-гә якыны инвалид булып кала. Алар өчен хәзер дәүләт ярдәменең булуы мөһим. Инде кемдер 60-тан узган. Күбебезнең инде профессионал авырулар килеп чыкты. Шуңа күрә әйбәт булыр иде хөкүмәт шул медицина санаторно-курортный леченияларның шуларны яхшырак итсә, күбәйтсә әйбәтрәк булыр иде. Элек әфганчы ветераннар ел сайын бушлай медицина тикшерүе уза алган. Хәзер ул бетте диләр. Тиеш булса да 3 елга бер тапкыр шифаханәгә юллама да алып булмый икән. Өлгәтен алу бик җиңел түгел. Менә мин уже 2 ел үтте, 3 ел булды. Быел сораганым юк дип әйттеләр. Белмим качан булыр. Элегрәк җиңел була торган 2 елда, 3 елда бер алып булалар. Хәзер менә соңгы вакытта биреп аны алып булмый. Бирәләр инде ай сайын иленә временный выплата инде ЕДВ дип атыйбыз инде аны. Ул бара инде безнең и анасын квартплатадан кайтып бара инде безнең 2%, ну яхшы сума кайта. 2019 елга кадәр торак шартлары начар булган әфганчыларга чиратсыз фатир биргәннәр. Аны алучылар күп, алмаучылар да байтак калды диләр. Хәзер фатир урынына 700 мең сум субсидия бирәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.